чыгарылышын сезнең котлау хатларыгыздан килгән җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәбез. Сеңлем Яковлева Зоя Григорьевнаны юбилее белән котлыйбыз дип башлана безнең беренче котлау хатыбыз. Аны безгә Шәмәрдәннән Ольга апа юллаган. Кадерле сеңлем Зоя, кадерлебез. Апа кардай бәхет телим сиңа. Куанычтай усын тормышың, күңел тынычлыгы бирсен сиңа Ходай. Ышанычлы булсын юлдашың. Кырыс җилләр исеп бер кайчан да кайырмасын очар канатың, борчу шатлыкларны уртак итеп, янәшәдән бәхет атласын. Сәламәт бул, күңел күгең һәр чак, аяз булсын, булыт кунмасын. Бәхет белән җитәкләшеп бергә, уз син әйдә гомер юлларын. Кадерлебез, сине чын күңелдән гомер бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Сәламәтлегең нык, гомерең озын, бәхетең шиксез күп булсын. Тормыш сынауларына бирешмичә, хәүеф-хәтәрсез, бәрәкәтле мул тормышта күңел тынычлыгы белән гомер кичерергә Ходай насыйп итсен. Балалар игелеге, оныклар куанышы күреп, гомер елларын тормыш иптәшең Олег белән тигезлектә пар канатлы булып яшәп үтегез. Кадерле сеңлебез, ниләр телик синең юбилейга, гомергә бер килгән бәйрәм. Синең кебек туганыбызга бер теләк тә булмас әрәм. Һаман шулай йөзгә чаклы яшь килеш кал, бирешмә, вак-төяккә күңелең төшеп, дөрес юлдан читкә китмә. Гомер буе сине кадерлебез, сәламәтлек барсын озатып, башкалар да сиңа карап торса иде шаклар катып. Ходай сине үзе биргән бәхетеннән аермасын, бу дөньяның мәшәкате канатыңны кайырмасын. Без дә синең көчлелеккә чын күңелдән хайран калабыз. Тормыш дигән дәрья буйлап, туганнарча бергә барабыз. Киләчәктә дә тормышның һәр мизгелен күркәм гамәлләр белән бизәп яшә. Гомерең озын, бәхетләрең тулы булсын. Гомер елларыңны тынычлыкта, муллыкта, кадерле кеше булып яшәп үткәрергә насыйп булсын. Иң изге теләкләр белән апаең Ольга, тормыш иптәшең Олег, кызларың Юля, Лариса, Диана, кияүләрең Алмаз, Айдар, оныкларың Тимур, Әмир, Айдана. Бу котлауларга барлык туганнарда кушыла дип төгәлләнә котлау хатын. Хөрмәтле туган көн иясем, Яковлева Зоя Григорьевнаны без дә юбилей белән тәбрик итәбез һәм үзебезнең иң ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Иң мөһиме, сау сәламәт булыгыз, тормышларыгыз тигезлектә, балалар, оныклар куанычында, якыннар хөрмәтендә үтсен иде дигән теләктә калабыз. Иң матур җырны да кабул итеп алыгыз. Azmı күпме yıldızıgan, bu hal tarihta kalıgan, birinci avazın salıp, şirge belekeş tuğan. Başta tepi yuvalıgan, ondan isim koşulgan, zor durmuştan atlı indi yubiler bulgan. Boğulun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Bulunun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteri gidip siler. Bilen kulga alıgan, mektepke ulu yol salıgan, göz açıp yımıgan arada, bir köp diplamılı bulugan. Eşinde de maqtalıgan, sınatmagan, danılanıgan, özü de sizmişi kalgan, bugün yubiler bulgan. Boludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteli gidip siler. Buludun sinde yubiler, ağılsın mımılık iler, sanduaçlar ıtıp alıp, isteli gidip siler. Yubilarını zorlayız, oңышларını hoplayız, şın yürekten, saf көңілден birgeleşip kutlayız.
Сиңа карап туймыйбыз, шәпсин дие бойлыйбыз. Синең өчен бокалларны күтәрмичә куймыйбыз. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар утып алып, истәлек итеп сөйләр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар утып алып, истәлек итеп сөйләр. Sıkı barışın күңелем миндә, матур юбилей белән тәбрик итәм. Бер алкыш сыгады. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар утып алып, истәлек итеп сөйләр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар утып алып, истәлек итеп сөйләр. Сандугачлар утып алып, истәлек итеп сөйләр. Хәзер зәңгәр экраннар каршына Сабабаш авылында яшәүче Якупова Гүзәлия Уакыйф кызын чакырып калабыз. Хөрмәтле туган көн иясе, сезне якыннарыгыз тәбрик итәм. Теләче районы Ямбулат дигән кечкенә генә авылда туган, бүгенге көндә Сабабаш авылында гомер кичерүче Якупова Гүзәлия Уакыйф кызының 5 декабрьдә күркәм юбилее 60 яшь тулган көне дип башлана безнең бу хатыбыз. Әни, син дөньяга килгәнсең һәм син иң изгеләрнең, иң бөекләрнең, иң сөйкемлеләрнең берсе булып үскәнсең. Җиткән кыз булгач, иң баһадир, иң сабыр, иң батыр, иң кече күңелле, ихтирамлы булган бер егетне безнең әтиебезне үзеңә яр иткәнсең. Әйе, әниебез 1957 елның 5 декабрендә гаиләдә беренче бала булып дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлагач та эшли башлый. Моннан 39 ел элек Саба районы Сабабаш авылы егете Зиннур белән тормыш корып җибәрәләр. Бер артлы безне 3 кызны тәрбия кылып үстерәләр. Кияүгә чыккач та шул авылда хат ташучы булып эшли башлый әниебез. Ул вакытлардагы авырлыкны ул үзе генә беләдер. Күрше килдебәк авылына төшеп газета ташулар. Шул ук вакытта юлларның юклыгы барысы да авыр булгандыр. Ләкин син түздән, сабыр була белдең, авыл халкы да сине үз итте, яратты. Әле һаман да сине хөрмәтлиләр, хат ташучы Гүзәлия апабыз дип яратып искә алалар. Шушы көнне дөньяга килгәнең өчен, безне бар иткәнегез өчен рәхмәт сезгә. Инде без үсеп, үзебез әни булгач та, үз тормышыбызны коргач та, туган өебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда сез бар. Без бу өйгә тормышның авыр мәшәкатьләреннән беразга гына булса арыныр өчен, ял итәр өчен, вакытлыча гына булса да бала чагыбызга кире әйләнеп кайтыр өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласыз, борчылып узатасыз. Тагын китәләр дип боекмагыз, кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәрвакыт сезнең яныгызда. Нинди генә эшкә алынсак та, без аны үзебезне генә түгел, сезне дә кимхур итмәслек итеп башкарып чыгарга тырышабыз, чөнки моңа безне сез үзегез өйрәттегез. Кеше арасында кимхур итмичә яратып сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә безгә сиздермәдегез, гадел булырга өйрәттегез. Без моның өчен әти-әни сезгә мәңге бурычлы. Бу изгелекне, яхшы гамәлләребез, игътибар һәм ярдәмебез белән сезгә кире кайтарырга бурычлыбыз. Әнкәем, күз нурым. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән өчен гафу ит. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы-хәсрәт күрми һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез әле. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Ата-ана булмаса, әллә нинди сарайларның да яме калмый. Алардан үтәри җилләр исә башлый. Әти-әни исән булса, карлыгач уясыдай кечкенә өйдә зиннәтле сарайдан зиннәтлерәк тоела. Синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерерлек түгел. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әнкәй. Узак яшә, иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә, алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын идем. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа.
киләчәктә әти белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Кояш җылысына җыелгандай сыенабыз әни яныңа. Тормыш ямен матурлыгын тоеп, яшә әни, яшә тагын да. Кайткан сайын синең яннарыңа кулай җәеп каршы киләсең. Мең рәхмәт әни тәрбияңә, безнең өчен һәрчак кирәксең. Рәхмәт әнкәй гомер бирүеңә, төн йокларыңны бүлүеңә, безгә нык канатлар куюыңа, ышанычлы терәк булуыңа. Онытмамын сине бер кайчанда, рәхмәтлемен барысы өчен дә. Изге әни синең күңелкәең, озын гына булсын гомеркәең. Киң күңелең, юмартлыгың өчен кояш белән сине тиңлибез, шатлык белән тулы куанычлы озын гомер сиңа телибез. Син бит әни яшәешнең яме, безнең өчен олы терәк. Тыныч яшә берүк, исән сау бул, син бит әле безгә бик кирәк. Иң изге теләкләр белән кода-кодагыйларың, туганнарың исеменнән, кызларың Рузалия, Рәзинә, Дания, кияүләрең Ирек, Ранис, Марс, оныкларың Әдиләм, Иделия, Әмир, Рүзәл, Зәринә, Эмиль. Бу теләкләргә Газиз әтиебез Зиннур да кушыла. Чын күңелдән Сабабаш авылында яшәүче Якупова Гүзәлия Вакыйф кызын 60 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез һәм иң изге матур теләкләрдә калабыз. Һәм шушы хатта китерелгән барлык ихлас теләкләргә дә чын күңелдән кушылабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз мөбарәк булсын. Аппак чәчләреңне тарап үргән чакта, уйлыйсыңдыр әнкәй безнең хакта. Төбәп күзләреңне безнең кайтыр юлга, көтәсеңдер инде һәрбер ялыда. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Изге теләкләрне әйтеп барыбызга, сакланыгыз дидең ялгышлардан. Дизәр гомерләрне аклык булсын җанда, зарланмагыз бердә язмышлардан. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Әйткән сүзләреңне искә алган чакта, йөрәгемдә яшәү көчем арта. Гомер күзләреңне узган чагымда да, кабатларымын инде балаларга. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән. Ишек алдың синең яшел келәм, без булмагач үскән бәбкә үләм. Мәрхәмәтле синең изге саф күңелең, озак яшәнгәй шатлык белән.
Hörmәтле телевизор караучылар, инде алдагы көннәрдә дә сездән җырлы бүләк тапшыруына якыннарыгызны тәбрикләп язган менә шушындый матур җылы эчтәлектәге хатларыгызны көтеп калабыз. Сезнең үзегезнең бәйрәмнәрегезне дә якыннарыгызның бәйрәмнәрендә бергәләп уртаклашып үткәрик. Языгыз, без аларны укырбыз һәм матур җырлар аша ирештерербез. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, ялларыгыз күңелле үтсен.